Цоко-цоко леги мен арақадаса келебет икенчи казаны. Ол өзін надан, маңқырт, мәғнәсіз. Құдалар соғыша! Көштіптері тірлей. Мен сіздің махинацияларыңызны аңладым. 20 yıllık стажым бар менің балай. Мінер сәлем. Анын қадарық мақтап жибәрмәсін мені. Қайтқа шыләге сиңа. Алла берса, үшіншісін күтәбіз. Келді-кетті шоуның яңа қунағы бірді келді-кетті болмаған. Ең шәп юморист һәм ең шәп алып барушы һәм әлбәтті сәләтлі жүрші һәм шиғыр язушы өзі әйтмішлі Татарстанның тай қазанған әртисті Әбри Хәбриев. Там-там-там-там-там-там. Әбри Хәбриев. Яратушы әдип, юмор һәм пародия стасы. Жүрші, шиғырлар язушы, мультфильмнар тавышландыручы. 20 ел мәҗлесләр алып бара. Кысла йылдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, барда яхшы, барда әйбәт, барда тәртиптә. Әкренләп эшлибез, гөрлибез, яңа җырлар иҗат итәбез, яңа концерт программасын әкренләп әзерләп маташабыз, Аллага тапшырып, барсы да бара. Мында барып мені яздырып келем, мында барып мультфильм тавышландырам, мында барып тегесін эшлим, мында барып аранжировкасын келем, шабам. Эш булгач рәхәт бит. Аллага шөкер. Мен гел әйтәм аны, дуслар белән аралашканда да, сөйләшкәндә дә, инде берничә ай элемтәгә кермичә торган дуслар белән кайвакыт фикерләшеп, күрешеп, очрашабыз да, хәлләр ничек? Аллага шөкер, эш бар. Эш булгачнан бик рәхәт. Әле менә сөйләштә киткәнек, әсин дигән тапшыруда чыкты бит. Аллага шөкер. Инде ул безнең күптән төшерелгән иде. Nihayet bana ol tapşırıda dünya kurdu. İndi hazır düşürəbiz Allah versə birisindən birisi qızıqlı, iştəlikli tamaşaçını cəlb etə тұрған tapşırı olur deyib ışanıb qalam. Tamaşaçılar bik оңай қаршы алды. ТНВ YouTube kanalında қарағыз достар. Яңа релизлар дип тә әйтем, яңа җырлар чыгамы? Октябрьдә, ноябрьдә. Әле түгел белмим, әлегә менә аранжировкалар өстендә эшлибез. Әле минем узган программадагы берничә җыр шулай яздырылмаган, студиягә барып яздырылмаган. Менә инде бөтенесен бергә туплап бетергәннән соң Алла бирсә, менә 4 җыр эшләнеп килә, яңа җырлар. Берсе инде менә минем сериал китте бит клиплар белән. Менә шушы клиплар. Клиплар сериясенең 3-нчесе өчен әзерләнеп килә. Кыскасы, тамашачыга җиткерерлек мотор эштәлектәге заманча яңгырашлы җырлар булачак. Җырларда, клипларда көтеп алабыз. Клипларда Алла бирсә. Обязательно. Ярый, без башларга әзер дип уйлыйм, мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Әйдә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Мин дә шанып калам. Димәк, без башлыйбыз. Белмим, җибә дә кызык. Беренче сорау. Сезнең той көнегез 2007 елның 7 июлендә булды. Әлеге датада нәрсәне бәйрәм итәләр тагын? Җавап вариантлары. Өйдә үскән гөлләр белән прогулкага чыгу көне, капибараларга ярату хисе көне, урманнарны авиа саклау органы барлыкка килгән көн, яки шафталу туңдырмасы көне. Кайсы көн дип уйлыйсың икән? 8 июльне белән балыкчылар көне. Әйе, мин дә аны белдем. 7 июль. Менә белмим, минем тормышым белән нинди катнашы бардыр бу бәйрәмнең, аңламыйм. Әйдә, кыйык атып туры тидереп карыйк. Менә урман белән бәйле 3нче вариант иде буга ялгышмасам. Әйе, урманнарны авиа саклау органы барлыкка килгән көн дип уйлыйсың, әйме? Әйе.
Шай деп ойлаймын. Дұрыс жауап, достар. Алқыштар қайда, алқыштар. Дұрыс жауап болды. Ормандарны авиасақлау органы барлыққа келген күн. Мен сені құтлайым. Біз дұрыс жауапта айттық. Дұрыслікті айтмайбыз енді қазір. Ғамәлді қылмайбыз енді қазір. Тезірек көшек сұрауға. Алайсам, қолдарым терлей башлады. Үштіклерім. Мен ашынды шоу бұл. Туғанда, сенің ауырлығын көп ме еді? Білесің мекен бұл сұрауға өзің жауапны? Астағафирулла. Әлігі сұрауға жауапны бізге сенің хотының айтты, Гүлшешек айтты. Сенен біраз сотты, әзіреккіне. Жауап вариантларың 3 килограмм 200, 3 килограмм 500, 3 килограмм 400, 3 килограмм 300. Мына ikkinchi bilan uchinchi arasında бұталып береймін де мен. Кішкене вақыттағы фотосуретлерімні искә түсірсем, мен онда намындай. Қабарған қамыр көбек. Әненің айткандарын искә түсірсек, барласақ, ялғышмасам 3 кило 400 болған бұғай мен. Шулай деп түгел ойлайсың, айны? Шулай дейбірек истә қалған негедір. Әйдер шул олсын үшінші вариантны сайлық, 3 кило 400. Үшінші вариантны сайлы, біз дұрыс жауап. Сен охотының айтты бәліне бұл. Yok, мен әлі міне іштен әлі қатыныңдан сұралық дегеш, біраз ғына қырылып отырам, имансыз мейтем, мен шаян тобыға барам деп шығып кеттім, бір сөзді айтмеді. Әлі кешеде айтқан вақытта, кеше қайтқан вақытта шалтыраттым, тойдан қайтқан вақытта шалтыраттым, мейтем, ертеге менің шаян тобыға барасы бар. Сен бейт мен айтмәдің мұны деп, менің біраз ғына нерваларыны қытықлап алды. Қарасы яна, ярар. Қайтқа шылаға сиңа. Мен сенің болашағың турында сұрап кетесім келе. Енді біз болашақны темасына қоғылғашынан. Болашақтан ең бірінші міне есінде қолған дедір бір ұшырақ ненде екен? Ең бірінші болып нәрсені? Ең бірінші гына түгіл, ғымым алғанда болашақта ең есте қалған мезгілдер біздің көп болды. Біз бит урамда ойнабыстық. Біздің телефонлар жоқ еді, біздің интернет жоқ еді, біздің ауылда телевидениеден де, телевизордан да шыл бір 3 канал көрсеткендір жүнлер. Біз көбісінше урамда ойнабыстық. Біз рогаткалар ясы едік, шаңғы, ескі шаңғы таяқларын кесіп, балан яки бұршақ білен бір-бірімізге атышып, яки қағазден конуслар ясап, түкіріклеп, шушы конусларына бір-бірімізге атышып ойнамайбыз. Ағаштан мылтықлар ясап, ағашқа мініп, қыш күні қар астында штаплар ясап, таудан шаналар шуып, консерва банкысына қар тутырып, аны бәкеде бұзға қатырып, хоккей ойнап, біздің істе қалған һәм сөйлерлік материал шының қадар көп болашақтан. Ләкин алар арасынан да айырылып тұрғанлары бар. Мен түгел хатırlayayım, 5 яшьлек вақыт болғандыр бұл, 5-6 болмағандыр, 5 яшьлек вақыт болғандыр. Бәлки 6 яшьтә болғандыр инде, хатırда қалған болса. Мен біздің урамда яшәүче туғаннан белән балалар бақшасын бастық. Бастық? Әйе. Нешек болады? Біз күндіз балалар бақшасында матур-матур ойыншықтар көп бетінде, уақытта әтенелердің ойыншық аларға мүмкінліктері жоқ. Балалар бақшасында ойыншықтар көп нәрсегіне жоқ. Біздің балалар бақшасында запас бір ишік бар еді, урамға шыға тұрған. Ол түп урам яғында біз шуның кіләсін ашып қойдық та, қайтыр алдынан ашып қалдырдық та, қайтып кеттік үйге. Әлі онысын ойлағансыз екен башта. Шуны күшлі мәкірлі план. Мен бәлки шуңа көрәтігі ұрлау, талау білен бәйлі фильмлер қараға яратамды да енді. Бәлки шундан келәдіңді о. Ограбление века, ограбление по-французски. Мен аңды фильмлер көп кәші. Қайттық, киімлеріні алыштырдық, енәсі танымасындар, білмәсінлер үшін. Шушы шорный вход деп әйтәбіз өтен, шорный вход запас ешіктен кіріп, пакетларға бүтін нейбірлеріні тұтырып, күн үзәгі бейт бұл сағат неше екен енді бұл язлық, күзлік болды бұл күз айлары. Сағат бір шул 3-4 тиресі болғандыр енді. Урамда әлі ол уақытта біздің хатırlayayım, урамда асфальт жайып яталар, түп урамда.
урам тулы кеше андай бит кешеләр йөри. Әле кеше йөри. Без 2 пакетлар, 2 пакет күтәреп, балалар бакчасыннан кайтып, кая яшерәбез? Әйдә бакчага. Бакчада бер кеше дә керми, бакчада бер кеше дә күрми. Кирдек тә пакетларны шунда алмагач төбенә куйдык та, менә капларга кирәк бит бер нәрсә. Ул вакытта менә моның кадәр зур табаклар ләгәннәр бар, пластмасс ләгән, киреп атырган. Шуның белән яшел төстә ул, шуның белән каплап куйдык та, янәсе бер кеше күрми, бер кеше бер нәрсә белми. Булды, кирдек, яптык, көн үтте. Икенче көнне от эләкте. Атна буе мине өйдән чыгармадылар. Атна буе укырып, елап, ялынып, урамга чыгып уйнаган кешеләр бит инде чыгармыйлар урамга. Өйдә ятасың, нәрсә телевизор карарга рөхсәт юк. Өйдә ятасың, уенчыклар белән уйнасаң уйна, урамга чыгарга юк инде. Домашний арест. Менә шуннан соң кеше әйберенә кагаларга ярамаганлыгы менә монда кирип сеңеп калды инде. Шундый гангстер утыра сезнең кырыйда. Без 3нче сорауга күчәбез. Без әле бик шундый менә шума әйтеп барабыз, әйме бернинди дөреслеклек һәм гамәл кылмадык әле. Дәвам итәбез. Уч төпләре тирлей. Син Шаян ТВ каналына төймә тапшыруына килгән идең кызың белән. Әлеге тапшыруда гомуми нәтиҗә нинди булды? Менә бу минем өчен бик мөһим мәгълүмат булган инде бу вакытта име? Минем белән бәйле сораулар. Аңладым мин хәзер тел төбен. Синең җавап вариантларың 82-дә 4, 84-кә 4, 12-кә 4, 11-гә 4. Шаяртып әйткән җавабы шул 82-гә или 84-кә 4-тер инде. Анысы Әле синең подсказкаларың бар. Әйдә булай итик. Әйдә булай итим әле. Без 2 дөрес булган җавапны алып атабыз. 11-гә 4 булсын. 4-нче вариант булсын әле. Достлар, без җавапны сөйләдек. Һәм дөрес җавап. Әлбәттә инде монда мин үзем алып аттым сиңа. Дөрес җавапны бирдем. Рәхмәт. Котлыйм. Безнең бу инде 3нче сорау. Әле бернинди дөреслекте әйтмәдек. Мен дөреслек дигән сүз астында нәрсәне күз аллаганны белмим әле. Дөреслек. Менә сораулар булачак. Айда мин сиңа берне биреп карыйм шунда сорауны. Биреп кенә каралай да. Айда биреп кенә карыйм әле. Уңай тормыш өчен бер айга күпме акча кирәк сиңа? Без берсендә ничектер бер 2-3 ел элекме соң Халал җефетем белән үзебезнең теге бухгалтерияны алып бара башлаган идек. Кая китә бу акча? Кая юкка чыга бу акча? Алып кайтасың да бер ике атнадан соң юкка чыга да бетә. Исәпли башладык. Бөтен нәрсә алабыз, бөтен чекларны җыеп, фатир өчен түләү, телефон өчен түләүләр, анда урамга чыгып, мәсәлән, теге шырп алып кирдеңме шуларны кадәр бөтенесенә тиененә, энәсенә җибенә кадәр язып барган идек. Инде бер 4-5 ел элек кенә ай сайын 70-80 мең акча ипотекасына, фатирга түләүенә, ризыгына, бензинына, телефонына, менә шушыларга җыен вакыт тиякләргә 70-80 мең акча каядыр китә дә бара икән. Мин әйтәм, бигрәк шиковать итеп яшибез икәнбез. Әйдә мәйтә кулга алыйк. Шәхсән минем өчен, үзем өчен соңгы елларда гомумән исәпләгәнем юк. Һәм ул бәянең күп микәнлеген мин төгәл генә анык кына әйтә дә алмыйм. Чөнки ай сайын чыгымнар төрлечә. Безнең гаилә бюджеты өчен җаваплы. Безнең аерым бюджет өчен җаваплы кеше юк. Безнең бөтенесе бергә. Тик Халал җефетем берәр нәрсә аласы булса да, мин берәр нәрсә аласы булсам да, без бер-беребезгә әйтәбез. Менә шушы әйберне алырга кирәк, ничибез? Бер без хәбәрдә һәр вакыт. Менә бу әйбер яки хатын шалтырата да миңа, менә моны алырга кирәк, нишлибез? Алыйк әле. Там алыгыз. Акча суыткычта, шунда урынын беләсез. Безнең махсус бер шкатулка бар. Без бөтен банк. Урынын беләсен, алышында. Оны беләсез, алышында. Без бер-беребезгә һәр вакыт хәбәр итеп торабыз. Шуңа күрә бернинди теге нишләп миннән сорамыйча алдым бу әйберне дигән гаугалар безнең өйдә гомердә дә булган юк. Киләсе сорауга күчәбез. Ничә сорау барысы? 7. Әле дөреслекте әйтмәдек, гамәл дә кылмадык.
Менә синең урындагы кешеләр инде күптәннән әйтә башлаганнар иде, ә син дөрес җавап бирәсең. Нишләтәбез сине? Күз тидерәсем килми әлегә үземә. Фәрештәләрем Күз тибәсен. Син җырларда, шигырьләрдә язасың, клипларда төшерәсең, әйме. Бәхет җырының клибында син балалар бакчасында тәрбияче ролен уйныйсың. Синең группада, төркемеңдә ничә кеше бар иде? Ничә бала бар иде? 15, 17, 19, 21. Так. Шуларның бәлки исемнәрен дә хәтерлисеңдер? Исемнәрен хәтерләмим. Ләкин менә хәзер балалар санын искә төшерергә кирәк. Ялгышмасам 19 иде бугай. 19 бала иде бугай анда. Шулай дип истә калган. Хаталануым да, ялгышуым да бар. Шул 19 дип уйлыйбыз. Так, әйдә шул 19 бала калсын. Һәм дөрес җавап? 17! Ниһаят! Әбри. Әу. Нәрсә сөйлибез? Дөреслек яки гамәл? Әйдә гамәл. Гамәл, әйдә гамәл. Син бит пародиялар ясыйсың. Әйе, без хәзер шул пародиялар белән бер гамәл кылачакбыз. Салават абый булып, берәр артистка шалтыратып, 1 минут эчендә сөйләшергә. Һәм аны концертка чакырырга, Салават абыйның концертына дип инде. Кемнәргә шалтырата алабыз без? Эстрадабызда хәзер җырчылар бихисап күбәйеп бит. Кемгә шалтыратырга да белмәссең монда. Мөнир Рахмаевта да бардыр инде. Менә Мөниргә шалтыратсак була. Да. Мөнир, синме? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Салават абыйың иде бу. Мөнир, ней? Хайырлы көннәр, хәлләрең ничек? Алхамдулилlah, нормально идет. Мөнир, ней? Үстәмә концерт белән Мирныйга куйганыйк. Безнең кызганычка каршы ямлы кызлары булдыра алмый. Алар шикелле, менә алар белән сөйләшкән идем. Алар Мөнирне чакырып карагыз әле, күптән сәхнәдә күренгәне юк дип, синең номерны бирделәр. Син ничегрәк концертларда җырлыйсыңмы сиха, әллә бу өлкәне бөтенләй ташладыңмы инде? Юк, йөрибез. Йөрибез, Аллага шөкер. Кайчанрак планлаштырасыз концертны? Нижнийда язарга. Нижний түгел, Нижний, Мирный, Казан крае, Мирный. Мирный да, ошол Нижний. Юк, проблем жоқ, анда сіздің концертіңіз бола ма? Бәлки анда Салянка бола ма? Салянкада менің концерт бола. Анда енді шул яшьләрне җыеп, яшьләрне дә сәхнәдә чыгарып күрсәтеп, ел сайын кемне дә булса берәр кешене чакырам бит инде мин. Менә ямлылар булдыра алмый, шуңа күрәләр сине тәкъдим иттеләр. Синең килә алам, кайчанрак була концерт сезнең? 7 ноябрь ничек синең? 7 ноябрь. Сонда хәзер мин барып җитим, хәзер юлда барам пока. Бер 30 минуттан шалтыратырмын, яме хәзер как раз график буенча карап алырмын, сезгә ни хәбәр итермен, яме. Хәзер бер шул рәхмәт безгә. Давай. Килеште бит инде бу хәзер. Ярты сәгатьтән шалтыратыр яме. Ярты сәгатьтән шалтыратыр. Аңлатырсың нәрсә икәнлеген. Менә әле чакырмакчы идем, әйтәм. Безгә килерсең әле дип хәзер ничек булыр инде. Ярар, әле бит шунда менә мин нәрсәне күзәттемме? Син менә борынгада тотып теге аның Салават абый шикелле менә сине бүтән кыяфәтеңне китереп күрсәтәсең дип әйтәсем килә. Пародия эшләгән вакытта син һәрбер артистны бөтен килеш-килбәте белән күрсәтергә өйрәнергә тиеш. Һәм аның гадәтләрен, аңа гына хас булган хәрәкәтләрне, ишарәләрне бөтенесендә кабатларга өйрәнергә кирәк. Бартик шул очракта гына пародия тулы була, камил була. Һәрбер кешенең үзенең башының, гәүдәсенең билгеле бер физиологик торышы бар.
Үзенең координатлары дип әйтик. Шушы координатлардан артыграк тайпласың икән, ул булмый. Ул икенче кеше була. Шуңа күрә менә шушы позицияләрендә истә калдырырга кирәк аның. Анысы да бик мөһим. Шулай әйтеп без синең белән шулар тәгъин Мөнир абыйга әйтеп, бу килде китте шоу дип, гафу дип. Теге калмасын инде, хәзер бит ул да дулкынлана. Алло. Мөнир, сәлам. Тагын бер кат. Салават абый. Мөнир, бу Салават абыйның түгел, бу Әбри Хабриев дустың иде, братым. Бу без арасында кичкенә генә шая. Жена говорю, сейчас я говорю, ролик по-любому. Я говорю, 100 человек, говорю, пародируют, я говорю, не знаю. Я сейчас начал, короче, гуглить. Я говорю, поселок Мирный, 7 ноября, концерт. Кларыме там, 35-й сезон, 23-й год. Ничего не нашел. Бу Шаян ТВ каналындагы килде китте шоу дип исемләнгән тапшыруда. Бу шоу булды, что ли? Әйе. Бу YouTube шоу Шаян ТВ каналында да күрсәтеләчәк. Син әлеге тапшыруның чираттагы кунагы булачаксың. Шуңа күрә син өчен күңелдән тәбрик итәм. Үзең турында мәгълүмат туплый башлаямы, брат? Бик күңел әйтергә кирәк, рәхмәт бик зур. Исән сау бул. Тамам мине разыгрывать итәләр. Нишләтәсең инде? Язмыш шундый бер ул, брат. Рәхмәт сезгә. Давай, пока, исән сау. Менә бит. Рәхмәт бик зур. Салават абый. Менә шундый гамәл кылдык. Салават абыйда булып карадык. Киләсе сорауга күчәбез. Синең YouTube каналыңда Рәвешләр утрау пародия артистов дигән видеода артистларга пародия нинди чиратта бара? Җырлары буенча. Беренче вариант. Салават абый, Леонтьев, Сафин, Элвин Грей, Төхвәтуллин, Латыпов һәм Тимаев. Икенче вариант. Салават абый, Леонтьев, Латыпов, Сафин, Элвин Грей, Төхвәтуллин һәм соңгысы Тимаев. Өченчесе. Салават абый, Сафин, Элвин Грей, Леонтьев, Төхвәтуллин, Латыпов һәм Тимаев. Һәм дүртенчесе. Салават абый, Леонтьев, Төхвәтуллин, Сафин, Элвин Грей, Латыпов һәм Тимаев. Кайсысы икән бу? Так, утрауда башта Салават абый башлаем, аннан соң Маймыл булып Леонтьев килеп чыга. Леонтьевтан соң Тарзан булып ялгышмасам Ришат Төхвәтуллин. Ришат Төхвәтуллиннан соң менә хәзер китә. Фирдус бетерәйин, анысы точно. Без дә шулай куйдык. Салават абый белән башлыйбыз, Тимаев белән бетерәбез. Әйе. Әйдә, дүртенчесе булсын. Шулай дип уйлыйбыз. Иң башта Салават абый, аннары соң Леонтьев, аннары соң Төхвәтуллин, Сафин, Элвин Грей һәм Латыпов һәм Тимаев. Дуслар, дөрес җавап. Ике. Дөрес. Бу утрау номерын инде ничә 3-4 ел элек күбрәк булмаса, бәлкем 4-5 ел элек тә эшләнгән номердыр инде. Мин аны хәзер дөресен әйткәндә тәртибен хәтерләмим дә, кайсы артистның кайсы. Безгә шул кирәк бит инде. Ләкин сорау синең турында. Әйе. Берни эшләтә дә алмыйсың. Бернинди каршылыклар китерә алмыйм. Нәрсә сөйлибез? Әйдә, дөреслекк сөйлик монысында. Әйдә, дөреслекк сөйлик. Нәрсә булыр икән инде ул дөреслекк астында. Син тискәре комментарийларга ничек карыйсың? Дөресен әйткәндә, синең тискәре комментарийларың юкта дип әйтеп була. Баралар. Ләкин аздадыр инде баралар. Мин элек ничек идем? Элек хейтерларга ачуланып җавап бирә идем. Кырылып җавап бирә идем. Әйме, хәзер хейтерларга мин киресенчә уңай җавап кайтарам, әдәпле итеп, тәмле итеп җавап кайтарам. Чөнки беренчедән никадәр үзеңнән никадәр күбрәк негатив чыгарасың икән, бу негатив сине күбрәк ашый. Ул сине күбрәк бетерә, ул сине күбрәк энергияңне ала.
киресенчә сиңа зыян салган. Син инде ачудан, язам мин сиңа да язасың. Син киресенчә үзеңә зыян гына саласың. Рәхәтләнеп, эй җаным, үләм, нәрсә яздың инде син дип, дә матур итеп җавап кайта. Нервың да бетми. Һәм әлеге кешегә бәлкем инде менә киләчәктә тискәре комментарийлар язмаска бер кичкенә генә сабак табыладыр. Демәк, хейтерларга менә шулай дип карыйсың, инде минем миңа калса бик дөрес карыйсың. Кайбер хейтерлар белән киресенчә аларны кытыртырга яратам. Чөнки менә бер кытырган кеше ул кытырган саен кызыграганы белән сөйләшә. Менә шундый берәр булдымы очрак? Булды. Андый кешеләргә аңлатуның мәгънәсе юк. Юк, мин дә шулай дип уйлыйм. Ул менә үз 90 дигән әйбер бар бит, әйме? Менә аңа кирип урнашкан. Аңа хит шушы фикерне Рөстәм Нургалиевич килеп әйтсен. Ул аны барыбер аңламаячак. Андый кешеләрне инде менә киресенчә кытыртам. Алар кытырган саен үзләренә зыян сала. Мин рәхәтләнеп тыйндан кайф алам. Бөтенегезгә дә киңәш итәм, бөтен кешегә киңәш итәм. Игътибар итмәгез. Җавапсыз калдырсаң, аларның тагы да күбрәк ачуы чыгачак анда. Менә шундый берәр теге конкретный ситуация турында булдымы шундый? Бер елны гына булгалады, бер елны булды. Бер әңгәмә вакытында без сүз уйнату алымы турында сөйләштек. Һәм шушы алымда, шушы сүз уйнату алымын сурәтләгән вакытта мин татар теле сай дигән фикер җиткердем. Ләкин бу фикерне җиткергәндә мин нәкъ менә шушы сүз алымын тудыру өлкәсендәге сайлык турында сөйләгәнем. Бөтен инде бөтен татар теле дип уйладылар. Бөтен язылучылар, бөтен интернет челтәре вәкилләре дип әйтик, мине инде үземнең туган телемне мыскыллады, мәсхәрәләде, ул үзе сай, ул үзе надан, маңкырт, мәгънәсез, китте. Кайберләрне аңлатырга тырышып карадым. Әйткәнемчә, теге анасы белән кермәгән, анасы белән керми, аннан соң кул селтәдем дә битәм ярар. 90 булсын дидем дә калдым. Бераз гына ул вакытта менә нервларым беткән иде. Хәзер тагын менә халыкны сүгә дип әйтәчәкләр инде менә бит. Безнең халкыбызда шундай бер бар. Асылына төшенеп бетмичә гаепли башлыйбыз без. Гаепләргә тотынабыз. Менә шушы әйберне бераз гына контрольдә тотсак иде. Йолдыз буларак, Татарча КВН-да син нинди команда белән чыгыш ясадың? Анда әле Мөнир Рахмаев та бар иде. Шул команданың исеме кирәк. Казан Стайл, 32 август, Казан арты, Татар Тим. Татар Тим икенче исемнәре Әдем Хи дип буялар, ялгышмасам. Татар Тим КВН командасында Мөнир Рахмаев официант ролен үтәде. Мин карадым аны. Мин инде ресторанга кергән, блатной образында идем. Ялгышмасам, менә җиңә алмадылар бугаялар. Җиңделәр микән? Менә анысын төгәл хәтерләмим. Без дуслар җавап алдык, дөрес җавап. Татар Тим, дөрес. Менә син үзең турында шундый күп әйбер беләсең. Исеңдә калып бара барысы да. Ничек синең белән уйнарга инде менә хәзер? Аның кадәр үк мактап җибәрмә син мине. Мәҗлесләр үткәрәсең бит инде. Мәҗлесләрдә син алып та барасың, җырлыйсың да инде. Якынча, менә хәзер әйтәм мисалга, быелның 12 декабрендә минем шушы өлкәдә эшли башлаганга 20 ел була. Бүгенге көн белән санасак, бу хәзерге гомеремнең менә 40 елга якын гомеремнең яртысы шушы мәҗлесләр үткәрергә багышланган. 2003 елның 12 декабрендә беренче юбилеемны алып бардым. Әллә шуның даталарында хәтерләсәң икән? Ул датаны мин гомеремдә онытмаячакмын. Сабада булды. Бу сорауны биреп булмасын дип аласыңа, качан башладың дигән дип. Мин дә шаяртам. Мәҗлесләрне алып барганда менә иң кытышкычы нинди булды? Исеңдәме шундый мәҗлес? Берәр бай кешеләрдә булгандыр бәлки. Кытышкыч дип әйтмәс идем. Ләкин бер мәҗлес истә. Районында әйтмим. Татарстанның кайсы районында икәнен дә әйтмим. Моннан бер 10 еллап элегрәк булгандыр инде ул бәйрәм. Туй. Ике кыда да эчке эшләр органында эшләгән кешеләр, берсе майор, берсе подполковник иде бугай. Ялгышмасам, берсе Мәскәүдән, берсе Казаннан иде.
Хәзер кияү кеше Мәскәүдә яши. Мәскәүдән кайттылар бит инде берникадәр өлешләр, берникадәр өлеш шуннан Казаннан килделәр шушы районга. Туй үткәрдек, туй гөрләп, матур итеп узып китте. Әйбәт булды, искиткеч туй булды. Туй биткәннән соң аппаратура ташыйбыз бит инде. Хәтерлим, узун баскыч, беренче каттан икенче каттан беренче катка төшә торган һәм автобусны китереп куйдык та аппарат ташыйбыз, колонкаларны төшерәбез. Колонканы төшереп автобусга куйган вакытта кафеның шитеннән тавыш ишетәм. Нәрсә соң, ничә соң әйтәм. Авырыймы бу кеше, хәле авырмы соң дип борылып чыгып карасам, ике кыз да ду китереп рәхәтләнеп асфальтта сугышалар. Тәгәррәшеп йөриләр. Җигүреп тәгәррәп әйтәм, кодалар сугыша. Бөтенесе аска төштеләр, аердылар тегеләрне. Әле теге артык ярый кычкырышып, талашып, нитеп, бу мана тизгенә нишисез сез дип тизгенә аердылар да. Шуннан без аппарат ташыйбыз бит инде, 10 минут тирәсе җыеп, ташып, тия бетереп, өскә саубулашырга итмәсәм, инде ике кыда өстәл каршында рәхәтләнеп утырып, кочаклашып, җырлашып, бәйрәмне алга таба дәвам итеп утыралар. Менә шундый бер кызык хәл булды. Булай котышкыш дигән андый мәҗлесләрне белмим, хәтерләмим. Нәрсә булырга мөмкин инде котышкыш буларлык? Бер нәрсә дә була алмый. Дуслар, Әбри Хәбриев, чакырыгыз туйларыгызга. 20 еллык стажым бар минем бала. Языгыз 8987. Калганын табарсыз. Калганын табарсыз. Әбри, без синең белән соңгы сорауга килеп җиттек инде. Әйдә җавап биреп карыйк. Әйдәгез, соңгы сорау. Күңелле сорау була бу. 2014 елда, 21 июньдә, син бер социаль челтәргә туганым минем дип язып фотография куйгансың. Беләсеңме ул фотографияны? Хәтереңдә микән? Анда бер якут белән иде ул. Әйе, Ептиев. Әйе. Аха. Менә шул инде. Әйе. Эдуард бу, исем Эдуард бу, ялгышмасам. Әйе, Эдуард. Ептиевичме, Ептиев шунда. Без аның фамилиясын әйтеп тормабыз инде. Әйе. Әйе. Эдуард Шулович. Әйе, Шулович. Сорау. Әлеге синең туганың белән яшь арасы нинди? Туганым дигән син бит. Эй, Алла. Менә шулай. Вариантлар сиңа. 8 ел 1 ай 15 көн, 8 ел 2 ай 12 көн, 8 ел 1 ай 18 көн, 8 ел 2 ай 8 көн. Минем нинди ярдәм итү чаралары бар әле? Синең әйе, синең ярдәм итү чараларың бар. Син шылтырата аласың. Берәр дустыңа. Шул шалтырату гына әйме? Әйе, шылтырата. Ул шалтыратуны тагын бер менә күз кысыга алыштырып булмыймы? Кемгә шалтыратасың инде? Әйдә, кыйык атып туры тидерик. Нәрсәсең безгә? Әйдә, 8 ел 1 ай 18 көн 3нче вариантны сайлыйк. Тегәл шулай дип уйлыйсыңмы? Бәлки алай түгелдер ул. Белмим. Мин теге әйткәнемчә кыйык атып туры тидерәм. Монда Бүтүнүсү да дұрыс болырға мүмкін. Мен қазір анын туған күнінде, дұрыс та болмасқа мүмкін. Мен анын туған күнін қазір қатырламайым да, ол интернеттен табылған бір рәсім. Біз аны шайары етіп орнаштырып қойдық. Шының білән шыл ол тарих. Шының білән тәмамлана. Түгел қойшан туғаным... Сен қатырламайсың? Жоқ. Дұрыс жауап. Сен амында бұлышмақшы болып отырам айтып, дұрыс айтмайынды деп. Достар, бұл біздің Әбри Хәбриев. Талантлы, сәләтлі, нешік деп айтем тағын мантиқлы деп айтып көйлі. Әбри Хәбриев. Рахмет. Достар, біздің сұрауларыбыз бітті, ләкин әлі тапшыруыбыз тәмам түгел. Сені бүгін шәпләп, жазалап болмады. Шуңа да қарамастан, біз сиңа шундай бик матур, бик рәхәт, менә безнең кәнәфиләребез шикелле кәнәфи белән итәбез. Безнең тапшыруны исеңә алып, рәхмәт. Матур истәлеккә булсын бу. Әйе, матур истәлек өчен булсын. Бу теге рус телеканалларындагы бер тапшыруда гыр бүләк итәләр бит әле. Әйе. Кәнәфи. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә гырның бер нәрсәгә дә кирәге юк. Кәнәфи бик кирәк. Әйе, маңа шебеннәр утырала. Әйе, яки синең кызыңның курчаклары утырала. Кызым инде хәзер минем курчак белән уйнамыйдыр инде, әйе, бәлкем берәр әрлән алып куярбыз. Алла бирсә, 3нчесен көтәбез.
Дөрес бит. Кем белә, бәлки кыз булыр. Бәлки кыз булыр, әле белмибез. Белмибез. Без шулай килештек. Әйе. Гендер партиялар тегесен монысын ясап тормыйбыз дидек. Biz элеккегечә әбиләр вакытындагы кебек, әби бабаларыбыз вакытындагы кебек туган көнендә генә беләчәкбез. Это так мило. Шундый мило, үзең әйтмешли. Бау, исән сау булып тусын. Амин. Амин шулай булсын. Котлыйбыз сезне, кишин күңелебездән безнең бөтен командабыз белән. Менә бит Шаян ТВ каналыннан инде аның беренче бүлеге дә булачак. Әйе, бездән булачак беренче бүлеге. Кем генә булса да Сезнең бар гаиләгез белән безнең тапшыруларга Шаян ТВга көтеп калабыз сезне. Рәхмәт бик зур. Достлар, безгә бүген Әбри Хәбриев килде һәм китте. Мин китмәйм, кайтам, яме. Китергә язмасын, әлегә иртә бик. Достлар, безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз. Килде, китте шоуны карагыз һәм әлбәттә комментарийлар языгыз. Кайсы йолдызны көтеп каласыз? Әбә сезнең белән саубуллашабыз. Хуш-хуш. Сау булыгыз.